Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Нуриева исәмсез. Бүгенге чарылышның төп темалары. Ел уңышлы булсын, иң мөһиме инде тынычлык килсен. Барлык өлкәләрдә уңышлы. Азнакай районы советы узган елга нәтиҗә ясады. Таптык, су 3 литр су алып кайттык. Спасли своих ребят. Ватанга тугрылык. Әлбәттә, ватаннан читтә хезмәт бурычын үтәгән россиялеләрне искә алалар. Ике телдә чыгыш ясарга тырышабыз. Көрәш һәм җиңү символы. Әлмәт җәмәгать транспортында милләтнең батыр улын искә төшерделәр. Бүген иртәнге 7 сәгатьтә Лениногорск районының Зейкаратай һәм Яңа Чыршылы авылларыннан ерак түгел, Әлмәт Лениногорск автоюлында 3 автомобиль катнашында юл транспорт һәлакәте булды. Беренче мәгълүмат буенча Opel маркалы автомобиль каршы хәрәкәт полосына чыккан, онда Хавал автомобиле белән бәрелешкән. Аннары аларга Toyota автомобиле дә бәрелгән. Хәлакәт нәтиҗәсендә 4 кеше зыян күргән. Алар арасында 15 яшьлек бала да бар. Зыян күрүчеләр ашыгыч медицина ярдәме бригадаларыннан медицина ярдәме алган. Юл транспорт хәлакәтенең сәбәпләре ачыклана. Азнакайда социаль-икътисади үсеш йомгаклары һәм 2026 елга бурычлар билгеләүгә багышланган район советы утырышы узды. Чарада Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин да катнашты. Утырышта шулай ук Татарстан дәүләт советы депутатлары Нәҗип Хаҗипов, Алмаз Фәритов, Азнакай прокуроры, шәһәр советы депутатлары, оешма предприятиеләр җитәкчеләре булды. Сүз Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Җыелышның көн тәртибе буенча Азнакай муниципаль районының 2025 елда социаль-икътисади үсеше һәм алдагы елга бурычлары хакында доклад белән район башлыгы Марсель Шайдуллин чыгыш ясады. Основой экономики района является нефтедобыча. Наряду с нефтяниками год успешно завершили предприятия легкой, пищевой промышленности, машиностроения, обрабатывающие производства. Докладта шулай ук авыл хуҗалыгы, сәламәтлек саклау, мәгариф, мәдәният эшчәнлеге нәтиҗәләре хакында да сүз булды. Узган ел киеренке булса да, уртак тырышлык республика хөкүмәте Татнефть җәмгыяте ярдәме белән барлык өлкәләрдә дә аны уңышлы тәмамладык дип билгеләп үтте район башлыгы. Быел инде безнең ел юбилей елы, Азнакай нефть идарәсенең 70 еллыгы, Актүбә бистәсенә 70 ел. Шул уңайдан инде бик күп эшләр планлаштырылган. Бу инде безнең программалар нигезендә, үзебезнең Татнефть программасы буенча һәм инде шушы юбилейларыбызны зурлап, олылап, матур итеп үзебезнең нефтьчеләребез белән, үзебезнең хөкүмәт җитәкчеләре белән исән-сау гына үткәрергә язсын, ел уңышлы булсын, иң мөһиме инде тынычлык килсен. Сессия барышында шулай ук авыл җирлекләрендә Азнакай җылылык челтәре предприятиесендә башкарылган эш йомгаклары турында чыгышлар тыңланды. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин республиканың соңгы елларда ирешкән уңышларын яктыртып, Татарстанның ил күләмендә әйдәп баручы төбәк булуын әйтте. Азнакайлылар эшчәнлегенә уңай бәясен бирде. Соңыннан бер төркем азнакайлыларга югары дәүләт бүләкләре тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Аның алдыннан Азнакайда 14 яшын тутырган яшүсмерләргә тантаналы рәвештә паспорт тапшыру чарасы узды. Балаларның тантанасын уртаклашырга район җитәкчеләре, ветераннар, укучыларның әтиәннәре җыйналды. Тантана Рәсәй Федерациясе гимны белән башланып китте. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев мөрәҗәгать итте. Котлауларга Азнакай муниципаль районының мактаулы гражданины Миргасим Кәримов, районның хәрби комиссары Руфат Гайнетдинов, ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова да кушылды. Алар һәммәсе паспортлы булуның әһәмиятен билгеләп үтте. Бу беренче чиратта ил һәм җәмгыять алдында җаваплы булу диде күбесе. Менә ул иң дулкынландыргыч мизгелләрнең берсе. Бүгеннән әлеге егет-кызлар Россия гражданнары. Паспорт алырга килүчеләр арасында шәһәрнең 7нче мәктәбе укучысы Самат Шәрифуллин да бар. Алга куйган максатлары белән дә уртаклашты. Ул минем өчен
патриотизм сөзін аңлады. Минем келешекке планнарым бар җырчы булырга. Мин вокал белән шөгыльләнәм, төрле бәйгеләрдә катнашам. Беренче урыннар алам, гран-прида булды. Минем бабай гармунда уйный иде. Икенче бабаем шигырьләр сөйли иде. Илвина Фәрхетдинова күп балалы гаиләдә тәрбияләнә, спорт белән шөгыльләнә. Мен Тыматыктан, мен 8 класстан. Без хәзер укыйбыз Урсайда, бездә бара ремонт. Мен шөгыльләнәм көрәш белән, потом рестлинг белән. И паспортны алгачтан мен могу эшләргә, үземә на свои мечты зарабатывать, и вообще будет әйбәт, әнигә булашачакмын. Вот именно акча белән. Тантаналы чарага яшүсмерләр белән бергә аларның әти-әниләре, әби-бабалары да килгән иде. Алар һәммәсе балаларының бәхетле булуларын, чын патриотлар булып үсүләрен тели. Россия Федерациясының төп документын тапшыруга багышланган мондый чара районда һәр ай сайын уздырыла. Бүгенгесендә район һәм шәһәр мәктәпләрендә белем алучы 10 укучы катнашты. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясы. 15 февральда илебез ватаннан читтә хезмәт бурычын үтәгән россиялеләрне искә алу көнен билгеләп үтә. Мөһим дата уңаеннан Аэронавт яшүсмерләр клубында Әфганстанда һәм Чечняда булган хәрби хәрәкәтләр ветераннары мәктәп укучылары белән очрашты. Түбән Мактама китапханәсе белгечләре белән берлектә оештырылган тематик сәгатьтә сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар яшүсмерләргә тынычлык бәясе, дуслык һәм үзләре белән бәйле вакыйгалар турында сөйләделәр. Стали город, откуда забрасывались душманы. Ветераннар солдатларның көндәлек тормышы, нинди шартларда хезмәт итәргә туры килү турында ачыктан-ачык сөйләде. Яшүсмерләргә Рамил Миншиков, Мәмрасул Казыев, Рамил Гарифуллин һәм Инсаф Даишев үзләренең шәхси тарихларын сөйләде. Это горы, это высокие горы Тянь-Шань, высочайшие горы. И перевалами, вот мы продвигались вовнутрь Афганистана своим ходом. Там всякие моменты бывали. Балалар, атышлар һәм катлаулы махсус операцияләр турында аеруча кызыксынып тыңлады. Әфган сугышына киткәндә Мәмрасул Казыевка 18 яшь була. Тауда берничә көнгә сусыз калуларын кичә генә булгандай яхшы хәтерлим ди. Командиры ул чакта каршы булса да, ул хезмәттәше белән тәвәккәлли дә су эзләргә чыгып китә. Ошол вакытта biz susuz kaldık. Su yok. Bir addan palçam bilen biz kettik su izlerge. Taptık. Su 3 litr su alıp kayttık. Спасли своих ребят. Рамиль Гарифуллин Чечен Республикасындагы контртеррористик операциядә һәм Украинадагы махсус хәрби операциядә катнашучы. Кавказда хезмәт иткән чактагы хәтергә уелып калган мизгеле беренче атыш була. Ошонда стрелинде сол вакытта мен ничек секрет төштүм БТРдан алнамадым да. Менде старший гранатометчикта и гранатометта ауыр бронежилетларда выстрелда. То есть бек ауыр. Но яш вакытында аны сезмесин. Подготовка бывачта. Но секрет төшергә инде ауыр инде. То есть аягында сындырга можно, мен ничек төштүм, даже алгамадым. Әңгәмәнең әһәмиятле өлеше 15 февраль датасы турында фикер алышу. 37 ел элек бу көнне совет гаскәрләренең соңгы колоннасы Әфганстаннан чыгарыла. Кунаклар яшүсмерләргә ни өчен Әфганстаннан гаскәрләрне чыгару көне бер үк вакытта бәйрәм дә, матәм көне дә булуын аңлатты. Түбән Мактамадан Әфганстан конфликтына бер кеше китә. Әлмәт районыннан 600-га якын. Шуларның 13-е кире кайтмый. Гомумән Татарстаннан алганда Әфганстан конфликтына 10 меңгә якын кеше китә. 296-сы вафат була. Аларның исем-фамилиясе менә шундый хәтер китапларында язылган. Митингта катнашучылар һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. 15 февральда Әлмәттә ватаннан читтә үз бурычларын үтәгән россиялеләрне тантаналы митингта искә алачаклар. Ул сәгать 10-да локаль сугышларда һәм конфликтларда һәлак булган сугышчыларны искә алу мәйданында узачак. Әлмәтләрне митингта катнашырга һәм һәлак булган сугышчы интернационалистларны бергә искә алырга чакыралар.
Ни үшін дельфиннар корабль алдынан yüзе? Штурвал артында гадәттә ничә кеше тора? Бу һәм башка сорауларга җаваплар в моменте яшүсмерләр клубында узган патриотик очрашуда яңгырады. Аларга кунакка Патриот үзәге һәм Фарватер исемле запастагы диңгезчеләр клубы вәкилләре килде. Родина позвала на помощь, и поднялись сыны ее. Очрашуның беренче өлеше Россия тарихына һәм аның диңгез данына багышланган иде. Кунаклар рус флотының беренче җиңүләреннән алып Севастополь оборонасына кадәр бөек сугышлар турында сөйләделәр. Бөек ватан сугышы елларында диңгезчеләрнең батырлыгы темасында кузгалтылар. Балалар кызыксындырган сорауларын бирде. Штурвалом обычно сколько человек стоит? Один или два? Или три, может быть? Здесь на погоду. Один человек. Один не может Он быть. такой Запасной маленький, обязательно, да? маленький. Ну, да. Просто я читала истории про корабли, и иногда слышала то, что, допустим, штормы, или даже обычно, вот когда штормы, обычно стоят там по 3, по 4 человека могут стоять. Там же не все штурвал крутит. Ну, они, чтобы он так тяжелый. Сейчас гидравлика. Көймәләр бүген катнашчылар бик күп яңа мәгълүмат белделәр. Аеруча аларның көймәләрнең күп кенә бомбардировкалар астына эләгүе һәм сугыш кирәк яраклары җитмәү шартларында ничек яшәүләре кызыксындырды. Ралина Гадеева кичкенәдән тарихны ярата. Нәкъ менә патриотик очрашуларда туган ил һәм ирекнең кадерен белә башлыйсың ди ул. Было очень интересно послушать из первых уст. Килгән кунакларның тарихын ишетү аеруча кызык булды. Алар ничек эшләгәннәр, көнкүрештә авырлыкларны узулары турында сөйләде. Шулай Калашников автоматы турында яңа мәгълүмат белде. Также было очень интересно рассмотреть, как правильно разбирать, собирать автомат. Клубта мондый дәресләр даими үткәрелә. Аларга һәрвакыт төрле спикерларны чакырырга тырышалар. Форматы таких мероприятий у нас разные. Мондый чараларның форматлары һәрвакыт төрле. Интерактивтан алып видео карауларга кадәр. Әмма беренче тапкыр безнең клубка шул кадәр күп хәрби бер юлы килде. Бу диңгезчеләр дә, Патриот үзәге вәкилләре дә. Без моңа аеруча куанабыз. И центр «Патриот». Для нас это очень приятно, что в нашем клубе такие люди. Чара Калашников автоматын сүтеп җыю буенча остаханә белән тәмамланды. 15 февральдә татар милләтенең ватанпәрвәрлек символы булган бөек шәхесе, герой шагыйрь Муса Җәйлнең тууына да 120 ел тула. Шул уңайдан Әлмәт татар дәүләт театры артистлары бүген чираттагы кабат шагыйрь сүзе акциясын уздырды. Җәмәгать транспортында Җәлил шигырьләрен Ләйсән Галиева тыңлап кайтты. Ник шаша, ник таша, тын акса
Әлмәттә Муса Жәлінің 120 еллыгына багышланган митинг 16 февральда узачак. Шара 13 сәгатьтә СССР геройы һәм атаклы Моабит дәфтәрләре авторы хөрмәтенә куелган һәйкәл янында узачак. Митинг яңа буыннарга Муса Жәлінің бөек мирасы турында искә төшерергә һәм шәһәр халкын туган якның мәдәни тормышында катнашырга җәлеп итәргә тиеш. Еш кына бүгенге тормышның тиз ритмында безгә бер мизгелгә туктап, якыннарыбызга яратам һәм рәхмәт сүзләрен әйтергә вакыт җитми. Иртәгә 14 февраль изге Валентин көне. Аны кайбер замандашларыбыз гашыйклар көне буларак, син миңа кадерле, мин сине хөрмәт итәм дип күңелне җылыта торган сүзләрне әйтер өчен өстәмә бер сәбәп итеп куллана. Түбән мактамалылар шулай дип саный. Шуңа күрә бүген урамга чыгып, үтеп баручы һәркемгә үзләренең игътибарларын бүләк иттеләр. Ребята, привет! Можно вас поздравить с наступающим Днем влюбленных, пожелать вам любви, счастья, хорошей учебы и всего самого-самого лучшего. Йомшак йөрәкләр һәр үтеп баручыны кочаклап, бәйрәм хисе бүләк итте һәм изге теләкләр теләде. Мы хотим поздравить вас с этим наступающим праздником, пожелать вам любви, здоровья, отличной учебы, всего самого-самого лучшего. И хотим обнять вас и подарить вам частичку любви. Шушындай салкын көндә барлык үтүчеләрне менә мондый йөрәкләр котлады һәм җылытты. Акциядә без дә катнашырга булдык. Шуңа күрә котлыйбыз сезне бәйрәмнәр белән. Түбән мактамага үзенең 88 яшьлек апасы янына килгән Алия Хасанова да игътибарсыз калмый. Чит кешеләрдән матур теләкләр күңелне җылытты ди ул. Алланың рәхмәте яусын, шушындай зур бәйрәм оештырган өчен миңа да, минем апага да бик нык ошады. И безгә очень приятно, что менә шушындай бәләкәй генә внимание, но безгә нык ошады. Алланың рәхмәте яусын. Оештыручылар тирә-юньдәге игелекле йөрәкләрнең күп булуына ышаныч бирергә теләдек диләр. Праздник Святого Валентина, конечно, хочется каждому человеку почувствовать тепло, любовь, чуточку счастья. И мы с радостью подарим это нашим гостям. Бәйрәм атмосферасын төрле төстәге шарлар тулыландырды. Аларны гашыйк парларга гына түгел, өлкәннәргә, бәбиләйннәргә һәм өстәмә дәресләргә ашыгучы мәктәп укучыларына да бүләк иттеләр. Ошады бик нык. Шулай эшләсеннәр безгә. Бүген мәктәптә кайтканда бүләкләр бирделәр. Бу акция миңа бик ошады. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.